Яңалыклар чыгарылыш үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алина Хисматуллина, хәерле кич. 28-дә 11 йортында яшәүчеләр краннан тонык су килә дип зарлана. Моның сәбәпләре нидә? Гүзәл Габдуллина ачыклады. Табиблар халыкка лекция укыганнан бергәләп саф һавада күнегүләр башкара. Шәһәрдә яңа проект эшли башлады. Үзләре предприятиеләрдә эшли, үзләре иҗат та итә. Чаллыда безнең заман фестиваленең гала концерты узды. 28-дә 11 йортында яшәүчеләр краннан тонык су ага дип зарлана. Редакциянең кайнар элемтә телефонына зарланган шәһәрдәшебез белдерүенчә, бу хәл октябрь башыннан бирле күзәтелә. Әмма салкын суда саргыл төскә кергәч, бу йортта яшәүчеләр дәшмичә кала алмыйбыз ди. Теманы Гүзәл Габдуллина дәвам итә. Никита Малеревский инде бер атна саргыл су киләди. Бүген краннан чиста су ага, әмма кичә генә ул бөтенләй икенче вакыйгага тап булган. Ладно, все бы ничего, да, кипятили воду холодную, ну там понимаем, отопление только что дали, тем более, ну слышали, что такая вода будет. Но вот вчера была прям оранжевая вода холодная. Ну, то есть и горячая, и холодная, и ребенка не ускупаешь. Пришлось покупать воду в магазине, там 20 литров воды, чтобы просто банально скупать ребенка. Ну это смешно. Әгәр алданрак белгән булсак, суны җыеп калдырыр идек ди шәһәрдәшебез. Тонык су аркасында фильтрга һәм кер юу машинасына зыян килә. Идарә итүче оешмада суның тоныклыгы профилактик эшләр башкару белән бәйле дип аңлаттылар. Челный водоканал оешмасы алдан ук телефонограмма җибәргән, әмма идарә итүче оешма 28-дә 11 йортында яшәүчеләрне алдан кисәтмәгән. Подъезд янында да бернинди игъланнар юк. Телефонограммада 9 октябрьдән алып 11-нә кадәр краннан тонык су агачак дип кисәтү килгән. Белгечләр аңлатуынча, суның төсе җылылык бирүгә дә бәйле. Гүзәл Габдуллина, Ленар Султанов, яңалыклар. Әгәр сезнең инде булса проблема борчыса, яки шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең редакциянең кайнар элемтә телефонына шалтыратыгыз. 51-31-31 номеры тәүлек дәвамында эшли. Кыска гудоктан соң хәбәрегезне әйтегез. Безнең корреспондентлар сезнең белән элемтәгә кирип проблемагызны хәл итәргә булышыр. Шалтыраткач исемегезне һәм телефон номерыгызны калдырырга онытмагыз. Республика халкы арасында тора коммуналь өлкәсенә кагылышлы сораштыру үткәрелә. Моның нәтиҗәләре идарә итүче оешмаларның эшен яхшыртырга булышыр дип көтелә. Сораштыру региональ үзәкнең тора коммуналь хуҗалыгы өлкәсендә җәмәгать контроле сайтында алып барыла. Кулланучылар үзләрен борчыган проблемалы темаларны билгели һәм коммуналчыларның эшен яхшырту буенча тәкъдимнәр калдыра ала. Мәскәүдә чаллыда яшәүчеләрнең хезмәт хакларын өйрәнгәннәр, шәһәрдәшләрнең керемнәре рейтингта беренче 50 урынга кермәгән. Хезмәт хаклары буенча Чаллы 57-нче баскычта. Тикшерү барлыгы 100 шәһәр катнашкан. Анализ нәтиҗәләре буенча шәһәрдә 2018 елның беренче ярты еллыгында уртача хезмәт хакы күләме 31 меңнән бераз артык булган. Казанда исә бу күрсәткеч 38 мең сумнан артып китә. Чаллыда табиб белән очрашу дип исемләнгән проекты башланды. 27 атна дәвамында һәр шимбә Кызылтау мәдәният үзәгендә файдалы лекцияләр оештырылачак. Аннары табиб һәм шәһәрдәшләр аралашуны саф һавада дәвам итә. Белгечләр нинди темаларга өстенлек бирәчәк? Бушлай программаның максатлары нинди? Безнең сюжетта. Табиб белән очрашу программасын Танар гаилә клиникасы белгечләре уйлап тапкан. Лекцияларда авырулар хакында бер сүз дә юк. Бирдә сәламәтлекне саклау һәм ныгытуга зур игътибар бирелә. Большая такая стратегическая задача, чтобы люди-то не болели, а приходили только для профилактики. Это была бы вообще победа медицины. Поэтому, да, надо приходить сюда, здесь есть парк, потому что если врачи говорят, как лечить, то самое-то главное, а как восстанавливать, а как профилактировать. И надо не только учить, а надо и показывать, как это делать. Очрашулар һәр шимбә уза, унда лекция. Аны танылган табиблар үткәрә. Алар арасында гинекологлар, эндокринологлар, психиатрлар һәм башкалар. Аннары барлык катнашучыларда саф һавага, урманга чыга. Беренче очрашуга 100-гә якын кеше килде. Аларның күбесе сәламәт яшәү рәвеше алып бара. Мне скоро будет 78, 2 ноября. Мне очень нравится. Я начинала в прошлом году. Улучшение здоровья, спина перестала болеть. Лекции понравились? Лекции очень понравились. И собираюсь ходить дальше. Оештыручылар очрашулар һәм саф һавада күнегүләр атна сайын җил яңгырга, карга карамый булачак дип ышандыра. Гүзәл Габдуллина, Ленар Султанов, яңалыклар.
Яман шиш авыруларын кисету мақсатынан шоулда махсус акция оештырылды. Сәуде үзәкләренең берсендә хатын кызлар өчен маммолог тикшерү үткәрделәр. Урында ук республиканың әйдә баручы онкологлары белән сөйләшергә мөмкин иде. Акциядә 17 яшьтән алып 79 яшькә кадәрге 631 хатын-кыз катнашты. Тикшерү нәтиҗәсендә 96 шәһәрдәштә төрле авырулар барлыгы ачыкланган, 7 кешедә шиш билгеләре булу мөмкинлеге әйткәннәр. Алар өстәмә тикшерү үтәргә тиеш булачак. Белгечләр мондый акцияләрнең кирәк һәм мөһим булуын билгели. Алар җитди авыруларны алдан ачыкларга мөмкинлек бирә. Яшь һәм сәләтле шоуда безнең заман республика яшьләр иҗаты фестиваленең сайлап алу этабы узды. Бәйгедә республиканың 10 районыннан 40 оешма вәкилләре катнашты. Сәләтле яшьләр белән хәбәрчебез Мәрьям Файрушин очрашты. Камаз мәдәният сарайының сәхнәсендә зур бәйрәм. Биредә 6-нчы эшче яшьләр фестивале бара. Татарстанның төрле почмакларыннан сәнгатькә гашыйк җырчылар, биючеләр җыелган. Алар республикадагы оешмаларның данын яклый. Без килдек Баулыдан. Безнең организация «Гудубалы нефть». Без катнашабыз 2 номинациядә. Бу вокал һәм танцевальный коллектив. Катнашучыларның яше 18-дән 35 яшькә хәтле. Бәйге 3 номинациядә үтә. Җыр, бию һәм дан казану минуты. Безгә бу фестиваль бик ошый. Без монда 2нче тапкырын. Без алга таба барыбыз дип өмет итәбез. Казанга гала концертка ләгербез дип шундый өметләр белән килдек. Сине генә көтсәм, сине генә сагынам, сине генә күрәсем килә. Мин бу фестивальдә катнашуыма бик шат. Безнең заман в наше время фестивале. Бүген безнең республикада иң якты мотор фестивальләрнең берсе. Яңа талантларны ача. Жюри вәкилләре әйтүенчә, фестивальнең сыйфаты һәм катнашучыларның осталыгы елдан-ел арта бара. Татарстан яшьләренең һәр чыгышы зур тамаша. Это замечательно, это огромное количество теплой творческой энергии, которая устремляется со сцены в зал, встречает там огромную хорошую реакцию, энергия зала передается обратно на сцену, и таким образом еще и артисты заряжаются тем, что творится в зале. Фестивальнең сайлап алу этаплары Зей, Түбән Кама һәм Казанда да үтәчәк. Финалга ягучылар 13 һәм 14 ноябрьдә Татарстан башкаласында чыгыш ясаячак. Мәрьям Файрушина, Ленар Султанов, Яңалыклар. Хәзер реклама мәгълүматы галәмгә чарга йолдызларны тотарга телисезме? Космос турында күбрәк беләсегез киләме? Бу мөмкин. Иншаллага синең космос дип аталган үзенчәлекле күргәзмә килде. Ул шәһәр үзәгендә урын алды. Синең космос ул интерактив космик күргәзмә. Ул Чаллы үзәгендә 700 квадрат метрдан артык булган мәйданда урын алган. Айга очарга, ачык космоска чыгарга телисезме? Чын космик корабль белән идарә итәсегез киләме? Хәзер бу мөмкин хәл. На выставке «Твой космос» каждый экспонат, он интерактивный, к нему можно прикоснуться, поиграть, повзаимодействовать. Также каждый экспонат имеет научную составляющую, чтобы ребенок проводил время с пользой. Бирдә скафандр киеп карарга да, космик станцияны төзекләндерергә дә, Марска сәяхәт итәргә дә була. Күргәзмәгә килүчеләрне кызыклы интерактив зоналар көтә. Бөтенесен тотып карап була, бөтенесен син тоясың, күрәсең. Минемчә бу балалар өчен бик файдалы һәм безнең өчен дә, әтиәниләр өчен дә бу бик күңелле бер чара. Тут много чего будет интересного. Күргәзмә Омега сәүдә үзәгендә 4 октябрьдан 18 ноябрьгә кадәр дәвам итәчәк. 14 яшькә кадәрге балалар махсус чакыру билетлары буенча анда бушлай кирә ала. Аларны кайда таратуларын ВКонтакте шикләрендә Твой космос группасында белергә була. Күп балалы гаиләләргә һәм төркем белән килүчеләргә ташламалар каралган. Бу сезгә ишкерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Шатнагыз уңышлы үтсен дигән теләктә калып, мин Арина Хисматуллина сезнең белән сау булашам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Артистлар күп, ләкин ул берәү. 1 ноябрьдән 5 ноябрьгә кадәр Яр Чаллыда Сарасадыкова концертлар залында Салават Фатхетдиновның 30-нчы сезон юбилей концертлары башлана кичке сәгать 7-дә.